Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 21 декабрь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген баскетбол уенының туган көне. 129 ел элек беренче уен булса, 20нчы елларда баскетбол федерациясе төзелә башлый. Ә 1936 елда баскетбол Олимпия уеннары программасына керә. Татарстанда беренче баскетбол командалары 20нчы гасыр башында барлыкка килә. Россия телеакадемиясы 1994 елның 21 декабрендә ТЭФИ премиясын булдыра. Танылган сынчы Эрнст Неизвестный махсус премия өчен сын иҗат итә. Безнең Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе телевидение өлкәсендәге иң абруйлы ТЭФИ регион премиясына 2 тапкыр лауреат була. 1899 елның 21 декабрендә Огонек журналы дөнья күрә. 20нчы гасыр башында 8 битле булган журнал 1995 елда дөнья стандартларына туры китереп бастырыла башлый. Матбугат традицияләрен саклап калган журналның тиражы бүгенге көндә елына 80 мең дәнә белән чыга. Тапшырубызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Бүген сүз памперслар турында барыр. Медицина фәннәре кандидаты, тапшырубызның даими эксперты Илдус Латфуллинның киңәшләре яшь әниләргә айрыуча файдалы булыр дип уйлыйм. Хәзерге заманы гаиләләре өчен подгузник ул бик файдалы нәрсә. Ул әти-әнинең вакытын һәм ягын саклый торган нәрсә. Алай булса да, өлкән яшьтәге кешеләр кайчакта подгузникны зыянлы, зарарлы дип саный. Дөресен әйткәндә, бу алай түгел. Подгузник ул зыянлы түгел, ул файдалы әйбер. Аны куллану белән берничә ялгыш бар, шуларны әйтеп бетәргә кирәк. Подгузникны беренчедән аны вакытында алмаштырырга кирәк. Аны рекламага ышанаттырырга кирәк түгел. 12 сәгать буенча киеп йөри торган подгузниклар бар дип әйтелгән булса да, рекламада, минемчә, миңа бик ышанып бетәргә кирәк түгел. Подгузникны еш алмаштырып торырга кирәк. Подгузник кайчакта балага туры килмәскә мөмкин. Ул вакытта подгузник тиеп торган урыннар кызарып китәргә мөмкин. Без моны контактный дерматит дип әйтәбез. Бу подгузник белән контакт булган төштә әзрәк кенә кызару килеп чыкса, моны контактный дерматит дип әйтәбез. Ул зыянлы, куркыныч нәрсә түгел. Ичендә цинк булган мәзләрне кулланып контактный дерматитны бетерергә мөмкин. Ләкин бу подгузник бу балага туры килми дигән сүз. Аны алмаштырырга кирәк. Башка фирмасын, башка маркасын эзләп табарга кирәк дигән сүз. Подгузник белән бәйле берничә ялгыш бар. Шуларны әйтеп үтәргә кирәк. Беренчедән, күп еллар нишләптер подгузник киеп йөргән малайларның зур үскәч балалары булмаячак дигән фикер булган. Бесплодие булачак дигән фикер булган. Фәнни эзләнүләр, фәнни яктан моны өйрәнгәч, бу дөрес түгел икәнлеге ачыкланды. Моңардан куркырга кирәк түгел. Подгузник киеп йөри торган малайларда бесплодие проблемасы булмаячак, булырга тиеш түгел. Кызлар белән бәйле рәвештә подгузник кигән кызларда цистит булачак дип шулай дигән бер ялгыш фикердә булган. Фәнни яктан эзләнмәләр монда расламады, бу фикер расламады. Әгәр дә подгузник вакытында алмаштырылып тора икән, әгәр дә гигиена кагыйдәләре, гигиена таләпләре үтәлә икән, кызларда цистит булмый. Тагын бер ялгыш фикер бар. Подгузник кигән баланың аяклары кәкрәй дип санала. Бәләкәй балаларның аяклары физиологик яктан әзрәк туры түгел. Аны вальгус дип әйтәбез без. Бит әзрәк алар о хәрефе рәвешендә. Бу подгузник белән бәйле түгел. Подгузник кигәндә, кимәгәндә балада була ул, һәм күпчелек вакытта бу проблема да түгел. Үзеннән үзе юкка чыга торган әйбер. Аны табиблар, педиатр булсын, ортопед булсын, менә бу аякларын тикшереп әйтә ала. Бу физиологик нәрсәме, әллә инде авыру дәрәҗәсенә күчкән нәрсәме? Ничек кенә булмасын, бу подгузник белән бәйле булырга тиеш түгел. Бәйле булган тагын бер ялгыш, янәсе подгузник кигән балалар горшокка соң утыра дип саный кайберләр. Бу да дөрес түгел. Баланың горшокка утырмавы аның нерв системасы белән бәйле. Менә нерв системасы җитешә бара. Балада җирәнү хисе килеп чыккач, ул үзе менә моның җирәнгеч икәнлеген аңлап, үзе горшокка утыра башлый. Бу шулай подгузник белән бәйле түгел. Шулай итеп, подгузник куркырга кирәк түгел. Әгәр дә бу подгузник балага туры килә икән, ул баланың тиресенә туры килә икән, ул аның өчен зарарлы түгел. Менә шунысын гына күз алдына тотарга кирәк. Подгузникның эчендә адсорбент бар. Ул бала өчен бөтенләй куркыныч түгел. Бала сузылып ала торган төштә булырга тиеш түгел подгузниклар.
бала менә шу подгузникны актарып, içindәге адсорбентын йота ала. Менә андый очраклар белән очрашканым бар. Туры килгән бар андый әйберләрне күрергә, бу бик зыянсыз нәрсә түгел. Подгузникны бала ала алмый торган җирдә сакларга кирәк. Без туры эфирдә эшлибез. Көннәрегезнең матур үтүен теләп дәвам итәбез. Нәни дусларыбызга яңа ел күчтәнәче итеп Шаян ТВ балалар каналы яңа проект тәкъдим итте. Анимация рәвешендә татар теленең 39 хәрефен җиңел генә өйрәнеп була икән бит. А хәрефе. А ат. А аю. А ашкыш. А алма. Шаян белән. Татар телен саклау һәм үстерү максатыннан оештырылган проект турындагы сорауларны без студиябызның кунагы Шаян ТВ балалар каналының башкарма директоры Рәмилә Сәхәбетдинова юлым. Бүген ул әйткәнемчә студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәмез Рәмилә ханым. Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, кадерле тамашачыларыбыз. Менә бу яңа проекттан Шаян әлифбадан нинди нәтиҗәләр көтәсез сез? Ничек аны башлап җибәрдегез? Әлбәттә, менә моннан 3 ел элек безнең яраткан президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов идеясы һәм ярдәме белән Шаян ТВ каналы эшләп китте бит инде. Менә 3 ел эчендә без бик күп кенә проектлар эшләдек. Ләкин менә Шаян әлифба иң уңышлысы дип саныйбыз бүгенге көндә. Чөнки әлегә хәтле без бит татар телен балаларга өйрәтәбез, популярлаштырабыз. Мәсәлән, Шаян ТВ каналы 24 сәгать дәвамында татар телендә эшли. Ләкин менә балалар бит анимация яраталар, мультфильмнар яраталар. Әлбәттә, безнең тәрҗемә ителгән мультфильмнарыбыз да күп иде. Ләкин менә анимацион сериаллар аша балаларга татар телен беренче тапкыр шулай өйрәтә башладык һәм ялгышмадык. Менә без иң беренче бу Шаян әлифбаның беренче сериясын Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Готов улы Әхмәтовка күрсәттек. Һәм ул әйтте: "Әйдәгез, әгәр дә җиренә җиткереп 39 хәрефендә шулай эшли алсагыз, мин сезгә гомумән алганда комиссия сезгә ярдәм итәбез", диде. Һәм без инде шундый рухланып, эшкә тотындык. Безнең Шаян ТВ каналында шундый креатив команда эшли. Күбебезнең бит инде күп безнең хезмәткәрләрнең балалары үзләренеке дә кечкенә, ничектер татар телен өйрәтү бүгенге көндә бик зур мәсьәлә булып тора бит инде, актуаль мәсьәлә бу. Һәм уйладык та безнең ул Шаян әлифба дигән безнең бу анимацион сериал хәтта уку әсбабына әйләнде. Чөнки без аны үзебез генә эшләмәдек, без аны бик күп галимнәр белән, укытучылар белән киңәшләшеп эшләдек. Һәм менә бу проектның фәнни консультанты ул педагогик фәннәре докторы Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗиәхмәтов. Без аның җитәкчелегендә җыйдык укытучыларны, шунда ук без укучыларны да чакырдык. Һәрбер серия эшләгән сайын киңәшләштек. Менә татар теле укытучыларына бу ярдәмлек була аламы? Кайсы яктан без аны ярдәм итә алабыз? Аннары менә креатив команда дигәннән Артур Шамшадинов исемендәге Артур Шамшадинов белән бергә эшләдек без. Ул безнең креатив директор һәм аның менә командасы да 2 креатив команда бергә кушылды да һәм менә шундый бик уңышлы нәтиҗә килеп чыкты. Чөнки без анда җырлап татарча өйрәтәбез, балаларга хәрефләрне. Һәрбер хәрефкә 4 сүз өйрәттек. Әле ул булай гына хәрефләрдән битен сүзләр бик күп, ләкин аны сайлап алырга кирәк. Аны анимацион нигә салганда, мәсәлән, анимацион яктан эшләгәндә бердә җиңел түгел икән. Без анимация серләренә дә төшендек. Бик күп әйбергә өйрәндек үзебез дә. Һәм әлбәттә ул команда белән без бәхәскә дә кирдек инде. Юк, менә татар телендә менә бу образ менә шулай ясала, менә шулай эшләнелә, шулай дип инде без бер-беребезне аңлый алдык һәм уртак нәтиҗәне күргәч инде шатландык. Менә ыек баш дигәнне карасагыз, у хәрефенә уек баш, ул
шулай гына түгел, балага киелеп тә күрсәтелә һәм ул хәрәкәттә, балалар бит инде хәрәкәт яраталар, һәрбер секунд сайын хәрәкәт булырга тиеш, ул шуңа күрә җиңел дә һәм мәгънәле дә килеп Монда чыкты. сезнең үзегезнең шәхси өлешегездә кергән дип әйтергә кирәктер, чөнки менә бу методикаларны тормышка ашырганда, чөнки сез үзегез дә педагогия фәннәре кандидаты. Шулай бит? Мин инде күптән балалар белән эшлим һәм үземдә укыту тәҗрибәсе дә бар, педагогика фәннәре кандидаты булгач та инде бу миңа гомумән алганда мин бит инде балалар редакциясендә 35 ел эшлим. Бу минем шундый авырткан мәсьәләм иде, җиренә җиткереп торган, методикасы да яхшы булсын, татар теле укытучыларына да, балаларга да, әти-әниләргә дә бит инде бу файдалы булырга тиеш. Һәм нәрсә әйтәсем килә, без менә Флора Пасафиуллина методикасына да таяндык. Бик күп аннары Мещерякова белән без бик күп эшләгән идек. Безнең бит инде бу үзеннән үзе барлыкка килмәде. Әлегә хәтле без Яшь ТНВ берләшмәсендә поем и учим татарский язык, бергәләп татарча җырлап татарча өйрәнәбез дигән проектыбыз бар иде. Без җырлап зур-зур җырларны өйрәнгән идек. Менә кичкенә балаларга, 3 яшьлекләр өчен, гомумән сөйләшә белмәгән балалар өчен менә бу проект бик шулай килеп чыкты. Анда безнең Реза Саляхова үзе җырлый, бик матур итеп инде безнең Шаян ТВ каналында да ул бит инде безнең яраткан артистыбыз, танылган артистыбыз бүгенге көндә инде бик күп профессионалларны без тарттык бу проектка. Менә бу җырларны ул башкарамы? Бу җырларны безнең Реза Саляхова башкара һәм ул үзенең дә малае бит инде кичкенә малайына да җырлап күрсәтте. Бик матур тавыш, бик матур. Ата-аналарда элемтә алганыгыз бармы? Менә кайсы площадкаларда тагын күрсәтеп өлгердегез менә бу проектыгызны? Без башта менә Бала Сити дигән безнең балалар бакчасы бар һәм шулай ук мәктәп бар, шул аның җитәкчесе Альбина Мөнир кызы Насырова безнең белән бергә эшләде. Без ул проектны аларга күрсәттек. Анда бит төрле телләрне өйрәнәләр. Кытай телен, полилингваль, шуңа күрә инде менә аларга ул бик шаттылар. Шулай ук без Кукмара районында булдык. Анда безнең партнерларыбыз бар. Шу аларга да күрсәттек. Кукмара районында анда төрле телләр өйрәнәләр, мари, татар, рус телләрен менә алар белән дә бергә күрсәттек ул балаларга. Гомумән алганда бик күп мәйданчыкларда без булып чыктык һәм эшли барабыз, төзәтә барабыз. Киләчәктә инде менә шушы 39 хәрефтән сүзләр булды бит инде менә башка темаларга да күчәсебез килә һәм аннары безнең зур уңышыбыз бар. Әле күптән түгел генә безнең дубляж җитәкчесе Роза Адиатуллина Мәскәүдә языковая политика Российской Федерации, Россия Федерациясендә тел сәясәте дигән 5нче форумда катнашты һәм ул менә шушы проектны күрсәтте Шаян Әлифбаны. Анда бит бик зур галимнәр, бик зур экспертлар чакырганнар иде, катнаштылар һәм ул анда чыгыш ясады. Ул бик зур уңышлы проект дип Россия күләмендә дә безне билгеләп үттеләр. Бу инде көтелмәгән безнең өчен шатлыклы вакыйга булды. Шуңа күрә менә мин Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенә бик зур рәхмәтлемен. Чынлап та менә ул бит әле идея бар, аны хуплап алып, безне канатландырып торган өчен рәхмәт. Без бик күп проектлар алар белән эшлибез. Менә Балачак җыры проекты да бик зур бүгенге көндә уңышка казанган 3нче сезонын башлап җибәрдек инде. Балалар җырын, балалар өчен җырлар табабыз, авторлар табабыз. Димәк, сез менә бу якынлашып килүче яңа елны зур матур нәтиҗәләр белән каршыласыз дип әйтсәк тә була. Менә уңышларыгыз да бар. Шаян Әлифба ул Татарстан шушы менә комиссияның иң зур бүләге булды. Татар теле укытучыларына, әти-әниләргә һәм иң мөһиме балаларга бик зур бүләк булды ул. Шушы Шаян Әлифба. Бу эфирга куелганмы әле? Ул безнең эфирда бара. Шулай ук безнең үзебезнең Шаян ТВ сайтында бара, Шаян ТВ каналында ул 4 тапкыр бара эфирда. Безнең көндезге 11дә, кичке 7дә, аннарысын кич белән 9да. Гомумән алганда бу сайтны ачасыз да Шаян ТВ каналының, Шаян ТВ руны һәм анда Шаян Әлифба килеп чыга. Бу проектларда бигрәк тә канатланып, яратып, менә күренеп тора сөйлисез. Тагын кайсы проектларын тормышка ашырга җыенасыз киләсе елларда? Әлбәттә, инде безнең планнарыбыз бик зур. Менә без шушы комиссия белән бергә Балачак җыры бәйгесендә 10 җыр безнең 2 ел дәвамында без сайлап алдык, авторларны бүләкләдек һәм шушы 10 җырны без китапка салдык. Анда без ноталар да бар, аннары аның тексты да бар, QR-код да бар. Ачабыз да QR-код буенча видеосы да килеп
чыга аудиосы да һәм аның минусовкалары да. Менә бу без эшләгән эш, ун җырны таптык та, җырлаттык та, клип эшләдек кенә түгел, аның дәвамы бик зур. Без аны мәктәпләргә, балаларга таратачакбыз. Менә шушы 1000 дәнә чыгарабыз. Ул флешкалар белән бергә безнең балачак җыры проектының җырлары, һәм ул балалар аны өйрәнеп үсергә тиеш. Чөнки анда 5 яшьлек балалар җырлый торган җырда бар, 6 яшьлек, һәм бүгенге көндә бит инде балаларның менә психологиясын уйлап эшләнелгән ул җырлар, язып эшләнелгән инде җырлар. Һәм бик балалар яраталар, 6 яшьлекләр дә җырлыйлар. Шулай 10 яшьлекләр балалар өчен дә бар. Бүгенге көндә татар телен үстерәсен килсә, комиссия белән бергә шундый зур нәтиҗәләргә ирешеп була. Зур эшләр эшләр була. Аннары менә безнең Сәйлән проекты бар, үзебезнең Шаян ТВ каналында. Быел инде без аны 3 сезон үткәрдек, һәм безнең 3 елга 21 җиңүче булды. Безнең ел сайын 8, бер елны гына 6 җиңүче булды. Беренче елны инде 6, һәм башка вакытларда 8 җиңүче. Монда бит татар халык җырларын алар популярлаштыралар. Һәм менә безнең Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Готов улы Әхмәтов үзе бүләкли менә шушы җиңүчеләрне. Шундый зур алар бик шатланалар, һәм безнең Шаян ТВ каналы блогерларына да ул аерым безнең бүләкләр бирә. Безнең инде Шаян ТВ блогерлары елдан-ел күбәяләр. Әлбәттә, ләкин алар барысына да бүләкләр таба. Без бик рәхмәтлебез. Һәм менә Сәйлән проектында да без 1000 дәнә флешкалар белән китап чыгарабыз. Һәм анда QR-код белән ул җырлар бар, һәм аларның плюслары бар. Без менә татар халык җырларын популярлаштырабыз. Ни өчен? Чөнки татар халык җырын җырлап үскән бала татар халкының ул мәхәббәтен тоеп үсә. Без бит инде балалар мәхәббәттә үсәргә тиеш, һәм без татар телен шулай популярлаштырабыз. Татар халык җырлары аша, анимацион сериаллар аша, үзебезнең гомумән алганда 24 сәгать дәвамында татар теленә мәдхия укый торган канал булып чыкты ул. Шуңа күрә без Татарстан Республикасы президентына да Рөстәм Нургали улы Миннихановка бик хөрмәтебез бик зур. Безнең дә хөрмәтебез сезгә бик зур. Тапшыру безнең вакыты чикләнгән. Барлык уңышларыгыз турында сөйләп бетерерлек түгел. Бар тик уңышларга телибез сезгә. Шулай килеп, күңелләребезне күтәреп, шатландырып китегез. Амин, амин. Якынлашып килүче яңа еллар белән Алланың рәхмәте яусын. Алга барабыз. Шулай. Шаян ТВ белән бул телне саклау менә безнең юл. Без дәвам итәбез һәм тапшыруыбызны телевидение фондында сакланган җыр тәкъдим итәбез. Мин сезнең белән Эльза Әхмәтҗанова саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Bizde güzel yaklar, türlü yanda saman kuyları, kıyularını deşe uskırına, biz yaşagan kama kuyları. Bezinin kırgan cire bez yarşalı, iltelinde kamada kalar, kama yarlarında Terrile akmala, bakışlar kuya kanatmala. Dağladık da bu da pinlik amata, Yetirsa горячие узы. Конечно, ты к звездам словно